Торган күдер кирпиктер, янып торган муел кеуектер. Мин асраттым һине юлда, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Мин асраттым һине юлда, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Күнсел кызлар, күнсел егеттер, онут уны дип үгетләр. Юкалатмам мәңге онытмам, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Юкалатмам мәңге онытмам, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Көзле тилер яшьлектә, янып көйгән бөтен күңелдән. Шаштырмагыз мине акылдан, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Шаштырмагыз мине акылдан, кара күдер кара кирпиктер, кара күдер кара кирпиктер. Зәлия Нурлы, Ренессанс бию театры етәкчеһе Александр Родионов.